Әне бәлеке шакта әйтәй, балакайым юлларыңда үзең кебек кешеләр генә очрап торсалар ярар, әз генә акыллыраклары килеп чыкса, момент алдап китәләр бит инде сине дип. Әнкәй сүзе бит рас килгән. Гел шундыйлар янымда. Рәхәт. Бер мәкалә укыдым концерт алдыннан. Дөнья күләм белгечләр, профессорлар язганнар имештирем. Оказывается, 40 яшь тулганда, 40 яшь тулгач кешенең тормышка карашы үзгәрә икән, фикерләү рәвеше үзгәрә икән һәм акыл килә икән. Белдегезме шуны? Ярты сәгать 12 диванна ятып көлдем. Акыл килә икән 40 яшьтә. Килә менә монда. Булганада чыгып китеп бетеп бара бит инде. Мин белгечләргә каршы әйтә алам. Акыл ул, по-моему, келіп кетіп бери тұрған нәрсе түгел, ол по-моему. Ол или бар тумыштан, или юк. Менің ауылда Ескішігір қызы ішінде мен. Білесіз деймі? Ескішігір ауылында менің Гүлшешек есімді бір подружкам бар. Шундай, пик шундай мене девочка була бит инде шундай бит. Біз аның білән сарық күтейдік. 7 яшьләр вакытында абыйсының резиновый бутыйын киеп менә идеме көтүгә яшел төстә зур ул. И тизе бүкләнми тигәнең зур булгаштан. Лаштыр шуны сөйрәп менә иде дә. Әрекмән яфрагы өзеп бер агач төбенә аякларын аерып шулай барып утыра иде дә. Ниндидер бер хәрефне әйтә белми, шундый кызык сөйләшә ул. Тин кыдай бүген үдең генә йөгертең инде, ям кыдай. Кыдай минем бутыйымда тор бүген тегем дә бүкләнми кыдай. Син бүген бу сарыкларны үдең генә курсың инде, ям кыдай. Дип утырып тора иде кояш байгынча шунда бутыйын киеп күккә инашап иман төбендә. Мин йөгерә идем. Хәзер еллар узды. Гүлшәшәк аллы-артлы 4 бала тапты. Үз гомерендә бер генә сәгатьтә бер кая эшләгән хатын түгел. До сих пор иренең сыртында утырып тора бутыйын киеп. Мин һаман йөгерәм. Ана ул акыл кая булган. Бу имансыз мине 7 яшьлек вакытта ук алдап йөрткән. Син бүген кыдай үдең генә йөгертең инде. Яме дия. Анан мәсәлән безнең авылда Кензи. Бар әле даруыңны эчеп чык. Безнең авылда Тимур и его команда дигән команда бар. Ул командада мин бер үзем ем. Нигә? Потому что бүтән кешеләрнең балалары бушка эшләп йөрергә риза булмаганнар күрәсен. Миңа бөтенесеннән дә күбрәк кирәк. Малай, әбиләр мине капка төпләреннән куп-куп чыгаралар. Балакайым, даруым да бар, карым да күрәгән. Зина харларым өчен килмәлесең безгә бүтәнә дип. Мин ишекләрен тибеп кирәем. Тимурева команда килде, ашатыгыз мине любой ишегезне эшлим хәзер дип. Сәнәк белән тирәтеп куялар, әбиләр капкаларын ичке яктан. Мин мәктәптән кайтканда теге команданың кайтыр вакыты җитә хәзер дип. Кертмиләр. Күңел изгелек тәбит. Аннан, белмим, бәлки сездә булмагандыр. Мин моны чын күңелдән сөйлимме? Безнең авылда нишләптер елга бер тапкыр Ленин бабай памятнигын саклый торган көн бар иде. Бар идеме берәрегездә? Ничәсе иде? 22 апрель. Нигә саклыйк без аны? Юго ел буена шунда басып торган бит инде. Как будто 22 көнне каршына чыгып басмасаң, үпкәләп Какушкинга кайтып китә. Нигә дип сакларга соң ул памятникны? Урыс теле укытучысы Венера Законовна берне генә әйтте. Мин чыгып бастым, минем Ленин бабай бит ул. Чыгып бастым, малай, яңгыр ява белсәгез, урамда эт тә юк. Мин саклыйм. Әни мәрхүм кәем эштән кайтып килә, ул вакыты белән автобусдан чыгып калды, теге чүпрәк сумкаларын күтәргән, җан кисәгем. Барды да, мине күрде дә туктады теге кибет янында. Әстәгъфирулла, теге минем дивана түгелме соң ул? Сез аны күрсәгез, теге чүпрәк сумкаларын тотты да име? Әни килә. Монда памятник каршында мин басып торам. Әни сумкаларын как будто минем әни мине танымый. Гарләнгәндер инде күрәсен. Үтеп китеп бара. Бар, кайт, зәррәзе кеше көлдереп торма бөтен авылга. Кайт дип әйттем.
Миңа бит сөйләшергә ярамый, мин бит патрульда торам. Аңламый. Дәшеп карады да мин дәшмим. Бәтәш дигән әйтә. Сумкасын күтәрде дә кирдән бара. Кызым, сине лейн бабаң үстермәде бит инде. Мин үстердем, может, минем дә идәннәремне юырсың, бер генә тапкыр булса да, ди. Ди менә. Ничегендә Тимуреева командада йөри торган кеше әнинең идәнен җуып ятсын ди. Мин бит кешеләргә бәхет теләшер өчен туган, тиле. Әни әйтәе, кызым, сине кияүгә алмаслар инде. Алсалар да акчалар түләп кирдән кайтарып тоттырырлар инде бер аратнадан ди. Мин әйтәем, әни мин әйтәм, мин бер бай кешегә кияүгә чыгам, и гомеремдә дә бер кая эшләмим әйтәм. Просто утырам, бутыемны киеп, менә әйткән иде диерсез. Утырдым. Әни әйтәе, кызым, син яшь, әле аңлап бетермисең. Әз генә олагая төшкәчтән аңларсың, яме? Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың, яме? Диде. Мин хәзер аңлыйм, менә шушы заман җегетләре турында примерно сөйләгән булгандыр инде. Чыктыңмы? Менә хәзер кирәк була, тотыш.